Аллаһ субханаһу ва таалагә һәрвакыт мактау сәнәләребез булсын, мөхтәрәм кардәшләр. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллямга йөрәкләребездән чыккан салават шәрифәләребез ирешсен. Аллаһ Тәгалә безнең шушы җомга көннәрен мөбарәк кылып, кылган гыйбадәтләребезне кабул кылсын, белеп-белми кылган ачык яшерен кылган гөнаһларыбызны гафу әйләсен. Аллаһ Тәгалә сүзләребезне үтемле, урыннарыбызны дәрәҗәле кылсын, залим, мазлум булудан сакласын, ике дөнья бәхете һәм дәрәҗәсе насыйп итсен. Мөхтәрәм кардәшләр, бүген сөйләшеп китәсе сүзебез булыр иншааллаһ, әзрәк кенә шулай бит инде сүз йөртү турында. Сүз йөртү. Ягъни моңа гайбәт тә керә, моңа яла ягу да керә, моңа керә шулай бит без әйтәбез инде нәмиме дигән нәрсә бар. Бар гайбәт, бар нәмиме. Гайбәт, мәсәлән, ул гайбәт сөйлисең кеше турында, начарлык теләмичә. Бар нәмиме, ул кешегә, кешеләрнең арасын бозырга теләп, яки кемгәдер начарлык теләп сүз йөртү дип атала ул. Һәм бар инде яла ягу, монсы быктан була. Булар бөтенесе бәйле булырга мөмкин ялган белән дә, ялган инде ул үзе бер генә мөхтәрәм кардәшләр, белеп торасыз шулай бит. Шуңа күрә менә әзрәк шулар турында сөйләшеп китик әле. Ни өчен дигәндә, тагын бер кат исегезгә төшерәм. Хәзер инде теге газет журналлар гына түгел бит. Хәзер инде интернетта бик популяр төрле социаль челтәрләр дип әйтик, төрле группалар. Һәм анда төрле мөселманнар турында төрле сүзләр дә йөрергә мөмкин, һәм кемдер шул сүзләрне таратырга да мөмкин. Шуннан ишетеп ул яңадан гайбәткә, теге сүзгә кайта, сүздән ул чыгып яңадан интернетка кереп китә. Менә шулай итеп интернет белән безнең хәзерге тормышыбыз бик тыгыз бәйләнеп бара. Һәм кай вакытта беркем дә килеп сорамый, шулай бит кем турында сүз йөри, аннан беркем дә килеп сорамый. Дөрес микән бу дип. Чөнки андый заманалар юк. Каяндыр ишеткән икән, димәк ул дөрес дигән сүз инде. Менә шуңа күрә булар турында әзрәк кенә сөйләшеп китик әле. Чөнки мөселманнар да бу эштә актив катнаша дип әйтик. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Инна ахаббакум илаллаһи ахасинукум ахлакан." Аллаһ Тәгалә арасында, Аллаһ Тәгалә каршында сезнең иң яратылганыгыз, ягъни Аллаһ Тәгалә сезнең арагыздан иң яраткан кешеләр ул ахлаклары белән яхшы булган кешеләрдер. Аллаһ Тәгалә ярата хылкы яхшы булган кешене. Әхлагы яхшы булган кешене. Чөнки менә әле кичә генә бер укытучы әйтә. Менә яулык бәйле торган бер мөселман кыз укый ди безнең мәктәптә, ди, минем класста инде. 10нчы класста диме ул. Яулык бәйләгән теге ялган ди. Ялган ди. Димәк, бер караганда шулай бит инде ул яулык бәйләгән, намазда шулай бит инде яхшы күренә, ләкин бәя биргән вакытта мөселман булмаган кеше бәя биргәндә инде бәя бирә әхлагына карап. Яулыгына карап, намазына карап түгел, әхлагына карап бәя бирә. Шулай ук бер санаторийда эшләгән бер таныш кеше әйтә, менә ди, мөселманнар киләләр ди, мөселман хатын-кызлары санаторийга ди. Шуның кадәр тавыш чыгаралар ди. Скандал күтәрәләр ди, теге бу шамый, теге шамый, тегеләй булай дип. Әлеге дә баягы аны скандалын чыгарадыр башкалар да. Яулык бәйләгәчтен бит инде булардан көтмиләр. Яулык бәйләгән кешедән яки анда намаз укыган кешедән көтәләр нәрсә? Ахлак. Матур хылык көтәләр алар. Шуңа күрә, мәсәлән, ике кеше сүгенәләр ди аты юлы белән, шулай бит инде. Шунда син дә килеп утырасың, катнашасың ди, сакаллы, түбәтәйле, син дә сүгенеп җибәрсәң, алар сиңа нәрсә ди? Сүгенмә ди. Үзләре ике сүзнең берендә сүгенәләр, шулай бит инде. Сүгенеп сөйләшеп торалар алар. Ләкин синнән ишеткәчтен алар әйтәләр, сүгенмә диләр. Шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, мөселман кешесеннән көтәләр әхлак, матур хылык көтәләр. Намаз укуы, яулык бәйләве, ураза тотуы, хәләл ашавы кешенең үзенә. Ул якын тирәдәге кешегә берничек тәэсир итми ул. Аның үзенә ул. Әмма аның хылкы башкаларга тәэсир итә. Шуңа күрә дә менә шушы хылкы матур булса, димәк башкалар да ислам динен матур күрәчәк. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә мондый кешеләрне, хылыклары матур булган кешеләрне калганнардан артыграк яратам ди. Ягъни иң яратканнары шулар булыр ди. Әл-муаттауна акнафан. Кемнәр соң ул хылыклары матур кешеләр? Әл-муаттауна аклафан. Бу акнафан, бу сүз бик кызык. Бу инде
түбәнчел рәвештә канатын җәйгән кешеләр дип атала бу. Ягъни нинди кешеләр булар? Булар башкалар алдында үзләрен тәкәббер тотмаган кешеләр. Аларга хезмәттә әзер булуда, бер нәрсә алып бирүдә, шулай бит ниндидер эш эшләүдә, я булмаса анда аларга гел менә шушы яхшылык күрсәтүдә. Монда әлбәттә шарт бар. Әгәр синең алдыңда тәкәббер утырса, син алар белән алайкаланырга тиеш түгел. Синең алдыңда нормаль кеше утыра икән, тәкәббер түгел, гади кеше шулай бит инде, матур холыклы дип әйтик, яки гомумән тәкәббер түгел. Ул вакытта син аның алдында тәкәбберләнергә тиеш түгел, хезмәт күрсәтергә тиеш. Урын бирәсеңме син аңа, чәй алып килеп бирәсеңме син аңа, шулай бит яхшы мөнәсәбәт күрсәтәсең. Менә бу кешеләр түбәнчелек белән хезмәттә булган кешеләр. Аллаһ Тәгалә шуларны ярата ди. Кешеләр башкаларга файда китерергә торган кешеләрне. Аллазина я'лафуна ва ю'лафун. Алар башкаларны яраталар һәм аларны да ярата кешеләр. Кешеләрне яратган кешеләр. Чөнки күп нәрсә шулар кешеләрне яратмаудан килә. Менә без кай вакытта үзебез дә бер сәбәпсезгә кешегә бәйләнә башларга мөмкинбез. Ул яратмаудан гына килә бар, сәбәп юк. Ләкин ул кеше сиңа ышанмый нишләптер, нәрсә үзең дә аңламыйсың. Утырып уйлыйсың кайчагында, бит яратмаска сәбәп юк шулай бит. Бу очракта да, димәк, бу кешеләрнең күңелләре, йөрәкләре йомшак, алар башкаларны яратучан. Һәм әлбәттә аларны да яраталар. Менә бу холыклары яхшы кеше ди. Монда инде күрәсез бик күп сыйфатлар кергән. Санап китмәгән монда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм әйтә: "Ва инна абгадакум илаллаһи", һәм Аллаһ Тәгалә кашында иң яратмаган, иң начар кешеләр дә кемнәр? Ал-машшауна бин-намима. Сүз йөртүчеләр ди. Бу Аллаһ Тәгалә кашында иң яратмаганнары. Ал-муфарриқуна байнал ахибба. Яраткан кешеләр арасын эзүчеләр булар. Һәм инде ал-мультамисуна лил-бураa'ил а'сарат. Һәм яхшы иманлы кешеләргә зыян китерүчеләр. Аларның намусына тап төшерүчеләр, аларның тормышын бозучылар. Шулай итеп, менә бу иң начар кешеләр ди. Димәк, сүз йөртүчеләр. Киләләр дә, менә теге булай иткән, бу булай иткән, ишеттеңме? Һәм башкасы. Ул теге синең турында булай әйтә, бу синең турында булай әйтә. Сүз йөртүчеләр һәм шулай итеп кай вакытта бер-берсен яраткан кешеләрнең араларын бозучы. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Ир белән хатын арасын бозучы, әни белән бала арасын, яки әти белән бала арасын бозучылар, я булмаса анда кылны хуҗасына каршы кытырткан кешеләр турында сөйли Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Менә булар бик тыгыз бәйләнгән кешеләр тормышта. Дуслар була шулай бит бергә аралашып йөргән. Менә аларның арасына кирип сүз йөртеп араларын бозырга тырышучы кешеләр. Булар иң начар кешеләр ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям Аллаһ Тәгалә иң яратмаган кешеләр ди. Күргәнебезчә, яхшы холык белән начар холыкны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шулай аера. Һәм шулай, мөхтәрәм кардәшләр, безгә берәр сүз килеп ирешсә, менә безгә әйттеләр берәр сүз телевизордан, интернеттан, газеттан читтек манда, я булмаса кеше килеп әйтте безгә бу сүзне. Без нишләргә тиешбез? Аллаһ Тәгалә әйтә: "Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я аyyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Иман китерүчеләр ди, әгәр сезгә бызык кеше, фасик кеше берәр хәбәр китерсә, тикшерегез ул хәбәрне ди. Тикшерегез. Булай гына ышанмагыз ди. Бу бит Аллаһ Тәгаләдән килгән безгә шундый бер матур киңәше. Тикшерегез. Ышанмагыз. Без тикшермичә сүзне кабул итәбез дә җибәрәбез бездән соң. Кемгәдер тагын сөйлибез, каядыр җибәрәбез шулай бит һәм башкасы. Шуңа күрә дә тикшерегез. Кем ул бызык кеше? Фасик. Намаз укымаган кеше бызык кеше. Харам кылган кеше бызык кеше. Фасик дигән сүз ул кеше үтереп анда урлап талап йөргән кеше дигән сүз түгел. Намаз укымады кеше ул фасик. Бүген газет журналларда, интернетларда, телевидениедә гел фасиклар эшли. Гел бызыклар эшли. Мөселман булмады кеше ул бызык, фасик. Димәк, аның өчен изге төшенчә юк. Ул сүзне чыгарып бирә дә, аннан соң гафу үтенә дә шуның белән шул. Әмма киткән сүзне, мөхтәрәм кардәшләр, син кире җыеп ала алмыйсың. Шундый бер хикәя дә бар шулай бит. Бер кеше сүз йөрткән шулай башка берәү турында. Гайбәт сөйләгән, сүзләр йөрткән инде. Шуннан соң бу кеше тәүбә итә. Тәүбә итә дә теге кеше янына килеп гафу үтенә.
Мен синең турында сөйләп йөргән идем, тегеләй болай иткән идем дип, гафу ит әле мине ди. Бу кеше әйтә. Менә сиңа кагаз ди. Шушы кагазны кечкенә кисәкләргә йырт та, җилгә тарат ди. Бер атнадан соң килерсең ди. Бу йорта шушы кагазны кечкенә кисәкләргә җилгә тарата. Бер атнадан соң килә бу кеше. Син мине гафу иттеңме ди? Мин син әйткәнчә эшләдем ди. Бу кеше әйтә, мин сине гафу итәм ди. Әгәр дә син менә шушы ыргыткан кагаз кисәкләрен җыеп миңа китерсәң ди. Ул әйтә, ул бит мөмкин түгел ди. Шуннан соң бу кеше әйтә, күрдеңме ди. Мин сине гафу итәм ди, ләкин син тараткан сүзләрне син инде кире җыеп ала алмыйсың ди. Син сөйләгән гайбәтне, син тараткан яман сүзне син кире җыеп ала алмыйсың ди. Ул инде китте халыкка. Хәзер ничек кенә нәрсә генә әйтсәң дә шулай бит, кемгәдер барып ул ирешергә мөмкин. Сүз ул шундый нәрсә, сүз шулай тарала. Кай вакытта ул берничә айдан соң барып та җитәргә мөмкин. Берничә айдан соң да. Әле менә больницада ятып чыктым тикшеренергә дә. Яттым нидә? Кан басымдарын тикшереп нитеп инде. Анда яталар инсульт белән булган кешеләр. Миңа хәзер авылдан дус малай шалтыратта, сиңа инсульт булдымы әле ди. Мин яттым бит инде кайчан хәзер. Хәтерләйм дә инде. Кескене микән ул? Сентябрьләр булды микән ул? Әле барып җиткән шулай бит. Инде 2 айдан соң сүз барып җиткән авылга. Сиңа инсульт булдымы әле дигән шулай бит инде. Сүз ул шулай. Ул 1 елдан соң да барып җитәргә мөмкин. Әгәр дә Алла миннән сорамаган булса, шулай бит җибәрер иде. Инсульт булган икән, тегеләй икән, болай икән дип, аннан соң авылда сүзе җырыр иде. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, сүз шулай йөри торган нәрсә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Инна шарран наси инда Аллаһи манзилатан яумал кияма ман таракаху ан-насу иттиқа'a шаррихи." Аллаһы Тәгалә каршында иң начар кеше ди, кыямәт көнендә ул аның начарлыгыннан куркып, шул кешене калдырган кеше ди. Ничек дип аңлатырга кирәк, шулай бит. Мәсәлән, бер начар кеше бар. Бу башкаларга начарлык кыла. Һәм кешеләр аның начарлыгыннан куркып, аның белән аралашмыйлар. Менә бу начар кеше ди. Иң начар кеше ди. Ни өчен? Чөнки кешеләр аның янына килмиләр, аннан начарлык килә ди. Шундый хәл була. Инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям вакытында. Мәсәлән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям янына бер кеше керергә җыена. Рөхсәт сорый керергә инде. Кеше аркылы. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, бу начар кеше ди. Начар кеше ди, яманлый аны. Шуннан соң теге кеше килеп кергәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям килеп елмаеп аны каршы ала. Һәм озатып җибәрә. Шул вакытта Гайша анабыз сорап куя: "Расулаллаһ ди, бу 200лек түгелме ди? Син бит ул монда кергәнче аны яманладың ди, кергәчтән елмаеп сөйләштең аның белән ди." Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Я Гайша, инна мин ширарин наси аллазина юкрамуна иттиқа'a шаррихим." И Гайша ди, иң начар кешеләрдән кем ди? Аның начарлыгыннан куркып, аңа яхшылык күрсәткән кеше ди. Ягъни, кай вакытта була шундый кешеләр, аларның начарлыклары ачык. Бөтен кеше белән начарлык кылган. Шуңа күрә аның начарлыгыннан сакланып, ул кешегә яхшылык күрсәтәләр. Ике төрле була. Яки аның белән аралашмыйлар, беренче чирак, ерактырсын бу кеше миннән дип, тоже начар кеше. Я булмаса, аңа яхшылык күрсәтәләр киресенчә. Мәсәлән, икенче чиракта ул инде берәр нинди булырга мөмкин түрә. Берәр дәрәҗәле урында эшләгән кеше. Әгәр син аңа яхшылык күрсәтмәсәң, аның начарлыгы эләгәчәк сиңа. Шуңа күрә син аның шушы начарлыгыннан куркып, яхшылык эшлисең. Әфәндем, монда утырыгыз, булай итегез, булай чәй эчегез, тегеләй итегез, фәлән итегез дип. Чөнки аннан начарлык килергә мөмкин. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, беренче чирактагы кеше, аннан начарлыгы теге ул дәрәҗәле кеше түгел. Начарлыгы аның сиңа килеп эләкми, ләкин аның начарлыгына сакланыр өчен аралашмау җитә аның белән. Ташлап китә аны кешеләр. Бу начар кеше дип, бузык кеше дип, ул да начар кеше. Моңа керә, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә, сүз йөртүчеләр дә шулай бит. Чөнки начар кеше начарлыгы сүз йөртү белән килеп чыга. Кай вакытта менә безнең кичкенә чакта
гел әйтәләр иде, улым фәлән кеше белән артык сөйләшмә. Җәелеп китеп сөйләшмә. Шулай бит кисәтеп куялар иде. Димәк, бу кеше начар кеше. Сүз йөртүче, яки начарлыгы тияргә мөмкин. Аның белән дуслашма, аның белән йөрмә дип. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, бу кешеләр алар инде начар кешегә әйләнәләр. Сакланырга кирәк, мөхтәрәм кардәшләр, үзеңгә шундый булды, әлбәттә. Мәсәлән, синең белән кеше сөйләшмәсә, аралашмаса, әлбәттә уйланырга кирәк. Сәбәп миндә түгел микән дип? Минем начарлыгым тими микән кешеләргә дип? Без бит гел кешене гаепләргә тырышабыз. Теге гаепле, бу гаепле дияргә тырышабыз. Кирәк шулай үзеңгә дә карарга, минем ялгызлыгымда мин үзем гаепле түгел микән дип. Аңа шулай кай вакытта шалтыраталар әбиләр, ялгыз әбиләр. Бер кешем юк, тегеләй, былай, кермиләр, сөйләшмиләр, аралашмилар, авылда бөтенесе начар дип. Әйтәм, әби, сез үзегез яхшымы соң мине? Мин яхшы ди. Мин яхшы ди, бөтен кеше начар ди, мин яхшы ди. Әйтәм, аха, әйтәм, аңлашылды дисең инде шулай бит. Менә шуңа күрә шул ягын уйламыйча булмый. Бәлки үзеңдә дә гаеп булгандыр бу очракта. Инде, иншаллах, мөхтәрәм кардәшләр, русчада сөйләп китербез. Әлбәттә, үзебезгә менә шу хадис аятлардан бер нәтиҗә чыгарырга тырышырга кирәк. Бер вакытта да мөселман кешесе икенче мөселман кешесен бигрәк тә, мөхтәрәм кардәшләр, яманларга ярамый. Бигрәк тә хәзерге вакытта, бигрәк тә мөселман булмаган кешеләр арасында. А'удhu billahi минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о сплетнях и тому подобных вещах. То есть, когда люди сплетничают или наоборот злословят. Есть сплетни, когда делать нечего, говоришь про других. А есть злословие. Само по себе это уже звучит, да? Злословие, когда ты хочешь кому-то навредить этим словом. Кому-то хочешь навредить. Это значит злословие. Злые слова говорить, чтобы кого-то какие-то отношения разорвать там и так далее. Понятное дело, дорогие друзья, что это плохо и так далее. Но ведь, к сожалению, мусульмане на этом не учатся. Вот эти аяты, хадисы, которые мы приводим изо дня в день, как будто в пустую стену. Мусульмане друг на друга так и клевещут, так и плохие слова говорят, а иногда жалуются туда, куда не надо жаловаться, на мусульманина. То есть на немусульман жалуются. Приходят к немусульманам и говорят, что вот мусульманин там то все там сделал, и еще добавляют от себя, что он сделал. Иногда диву даешься, какие жалобы ходят. Вообще, удивляешься, да? И подчас вот эти вещи, такие вещи делают именно мусульмане, которые рядом с тобой. Сидишь, разговариваешь с ними, да, а потом могут такие плохие слова говорить. Чужим людям ты не нужен. В основном ты нужен именно своим близким людям. Особенно в наше время, когда у нас нет презумпции невиновности, эти слова очень опасны. То есть, если на тебя пожаловались, тот, кто жалуется, не должен приводить доказательства. Ты должен оправдываться. Ты должен оправдываться о своей невиновности. Это абсурд, но так и есть. Поэтому в наше время эти слова могут быть очень опасны. Когда кому-то там что-то про кого-то говоришь, потом на его жизни это может отразиться очень серьезно. Поэтому надо быть очень осторожными в своих словах. Ты можешь быть причиной, чтобы у человека были проблемы в жизни. В работе, в личной жизни. Или же там перед даже определенными органами. Хотя, может быть, то есть он этого и не говорил. Или в другом контексте говорил. Тому подобное. Один мудрец сказал: рот нужен, говорит, для двух вещей. Рот нужен для двух вещей. Первое – молчать, и тогда у тебя не будет проблем. И второе – чтобы улыбаться. Чтобы решить эти проблемы, которые у тебя есть. Улыбкой можно решить, говорит, 80% проблем. Когда ты разговариваешь, то есть улыбаясь, иногда есть такие люди, которые, например, серьезно что-то говорят, серьезно шутят, их всерьез воспринимают. А ты улыбнись, и все уже, да? Иногда кого-то критикуешь, а ты улыбнись во время критики, искренне только, не это.
Не скалясь там, не выдавливаясь из себя улыбку, как этот в «Терминаторе». Видели, как он улыбается? Помните, нет? Ай, Аллах. То есть не выдавливая из себя улыбку, а искренне улыбнитесь во время назидания или критики. И все, на вас не будут обижаться. И 80% проблем это можно решить. Поэтому, дорогие друзья, это хороший совет. Иногда, конечно, когда истину нужно сказать, конечно, тут ты уже не промолчишь. Но, тем не менее, в большинстве случаев иногда лучше применить это правило. Когда речь касается кого-то другого, какого-то конкретного человека там, да, лучше промолчать. Ты это не знаешь. Для тебя ты это не видел, ты это не слышал. Сказать «я этого не знаю», и с вас никакого спроса не будет в самый главный судный день. Ну а если про тебя плохо говорят, как себя вести? Здесь есть такой совет. Пророк саллаллаху алейхи говорит: «Аяхджизу ахадукум ан якуна мисля аби дайгам ау дамдам. Кана иза асбаха каля Аллахумма инни кад тасаддакту бигайрди аля гибадика». Сможет ли кто-то из вас быть как Абу Дайгам или Абу Дамдам? То есть разногласия есть насчет его имени. Дайгам или Дамдам. Абу Дайгам или Абу Дамдам. Что он говорит, каждое утро говорил. Он говорит: «О Аллах, я пожертвовал своей честью для мусульман». То есть мусульмане, что бы обо мне не говорили, рабы твои, что бы обо мне не говорили, или что бы мне не делали, я их прощаю. Он говорит: я пожертвовал своей честью. И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, был одним из таких. Про пророка, саллаллаху алейхи вассалям, плохо разве не говорили? Муса, алейхиссалям, как-то обратился к Аллаху и сказал: «О Аллах, сделай так, чтобы про меня плохо не говорили». Аллах Тааля сказал Мусе, алейхиссалям: «О Муса, я себе такого не сделал». Аллах Тааля сказал: «Я себе такого не сделал, потому что и об Аллахе тоже плохо говорят». Об Аллахе говорят: и дети есть, и жены есть, и что их много, что там у него были соучастники в этом всем, что Аллах жестокий и так далее и тому подобное. Каких только плохих слов об Аллахе Тааля не говорят. Аллах Тааля в Коране сам говорит, что про меня говорят, что я один из 3. Субханаллах, говорит, когда мы говорим Субханаллах, Аллах причист от этого то, что его приписывает. Аллах причист от этого. Поэтому даже про Аллаха Субханаху ва Тааля плохо говорят, поэтому про тебя обязательно будут говорить. Обязательно. Если этого не требует вмешательства какое-то, то есть серьезно иногда могут навредить слова, ты должен пойти к этому человеку, серьезно с ним поговорить, чтобы он прекратил, если знаешь источник, или уже объявить об этом, о своей невиновности. Если какие-то слова говорят, то скажи: все, это на их совесть. Мстить и про них плохо говорить, или этих людей не любить не стоит. Почему? Потому что сам себе испортишь жизнь. Сам себе испортишь жизнь. И поэтому Аллах Тааля говорит: Бисмиллахи рахмани рахим, худил афва ва амур бил урфи ва агрид ганиль джахилин. То есть возьми, говорит, что такое возьми? Значит, применяй прощение, приказывай делать хорошее и сторонись невежд. Сторонись невежд. Невежды бывают. Глупые люди бывают. Я один раз встретился в Анджелесе с таким одним глупым человеком. Простой человек, простой шофер. Зачем с ним вообще разговаривать? О чем разговаривать вообще? Пусть болтает, что он хочет. Он мне говорит: все, говорит, имамы, все муллы, мафиозники, говорит, все бандиты там и так далее. То есть у него вот такое вот понимание. Я говорю: я тоже, что ли, говорю? Он такой смотрит на меня: ну я ведь тоже мулла. Я к вам пришел. Значит, я тоже мафиозник. Вот сейчас я встану с этого маджлиса, пойду у проституток собирать деньги, да я их крышу, майтям. По рынкам пойду сейчас, майтям, тоже там деньги буду собирать, начну. Потом закладки там сделаю какие-то, да, наркотики там начну продавать там, и так далее. У меня целая развитая сеть, вот на это я говорю, все, и живу. То есть этот джахиль, этот человек, вообще с ним, по сути, даже говорить не стоит, потому что у него такое мировоззрение, и ты его не переубедишь. Что бы ты ни говорил, ты его не переубедишь.
Он говорит, я, говорит, намаз не читаю, я работаю. Говорит. А кто намаз читает, то они бездельники, говорит, у них времени. Я говорю, как вы делаете, говорю, такой вывод? Я говорю, они с работы убегают во время джум'a, например, да, на час убегают с работы, чтобы прийти, посидеть, потом обратно бегут, не кушают даже, потому что там Нуруллах Хазрат долго Равагас рассказывает, и они не успевают кушать даже. И бегут на работу, говорю. Это не бездельники, говорю. Как это значит? Сколько людей бездельников, что ли, получается? То есть человеку где-то джахиль, то есть ему что-то доказывать бесполезно. У него вот все. Все такие, все эти, все это. Поэтому какой хороший способ с этим человеком, да? Говорит, ганиль джахили, не трать на него свое время. Уходи от этого человека. Это бесполезный разговор. Ты его не переубедишь. Это простой человек. Такого человека очень просто поставить на правильный путь. Как? Ему должен приказать кто-то. Начальник с работы, жена, да? Кто-то ему просто прикажет, он это будет делать. Это такой, то есть ведомые люди. Также, дорогие друзья, Пророк саллаллаху алейхи говорит мусульманам, он говорит, «Угфу амман залямака». Прощай, говорит, того, кто делает тебе плохое. Прощай. Это очень тяжело прощать того, кто делает тебе плохо преднамеренно. Но это ради Аллаха. Это не ради этого человека. Это ради Аллаха. Ни один человек не достоин, чтобы его прощали. Как человек. Аллаха Тааля достоин, чтобы ради него прощали. Поэтому мы делаем ради Аллаха. Когда Аллаха нет, то есть прощение не приходит в сердце. Ты начинаешь этому человеку мстить. Ты вспоминаешь, вот, например, да? Например, из-за какого-то человека тебя уволили. Ты говоришь, уволили. Ну что такое увольнение? У тебя 3 детей, например, 4 детей. У тебя, может быть, ипотека, долги там какие-то, да? Пока тебя уволили, пока ты найдешь работу, 1 месяц, 2, 3 месяца пройдет. То есть те долги собираются. Меняется отношение твоих детей к тебе, качество жизни меняется, отношение жены меняется и так далее. То есть если так рассматривать, вот этот человек, из-за которого тебя уволили, его убить надо. Его надо убить, по сути дела, потому что это не просто увольнение. Он хочет, чтобы ты сдох с голоду. Если так вот повернуть, понимаете? И когда об этом думаешь, ты начинаешь злиться, кипить начинает внутри все. Я его достану, да, и так далее. Он такой, он сякой. А что говорит Пророк саллаллаху алейхи ва саллям? Прости, говорит. Прости, оставь. То есть себе не вреди. Тем более, когда таким людям начинаешь вредить, они еще хуже становятся. Тоже мне один человек спрашивает, вот как есть человек, который говорит, мне вредит, что с ним делать? Я говорю, хуже будет. Вот что бы ты с ним не сделал, хуже будет. Есть только один способ. Надо его убить, чтобы никто не видел. Закопать, чтобы этого никто не видел. И чтобы на тебя никто не подумал. Только так ты можешь избавиться от этой проблемы. Если ты его побьешь, он заявление напишет. Если ты что-то сделаешь ему с работой или с деньгами, он на тебя заявление напишет. Только хуже будет. Только вот один способ есть. А так сделать возможно? Так сделать невозможно. Бесследных преступлений не бывает. Шерлок Холмс это доказал уже. Все равно тебе будет только хуже. В любом случае. Поэтому какой выход из всего этого? Прости этого человека, который тебе делает плохое. На самом деле его злоба, его злость самого его же и погубит. На самом деле. Василь ман катагака. И общайся с тем, кто не хочет с тобой общаться. Есть люди, которые сторонятся тебя, не хотят общаться. Часто мы говорим, пошел он, зачем он мне нужен? Нет, он Пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорит, общайся. Общайся, приходи, здоровайся, заходи к нему, ты общайся, говорит. Ва ахсин иля ман асаа иляйка. И делай хорошее, кто делает тебе плохое. Ва кулил хакка валяу аля нафсик. И скажи истину, правду, даже если против тебя это. Даже если это против тебя. Вот это описание хорошего качества верующего человека. Хороших качеств. Конечно, если бы все обладали такими качествами, было бы прекрасно. Но, увы, к сожалению, таких людей очень редко. Также, дорогие друзья, Аллах Тааля говорит, бисмилляхи рахмани рахим, «Валя тута кулля халляфин махин». И не подчиняйся плохому
клянущемуся. То есть человек клянется, постоянствует в клятве, то есть он в плохом клянется. Хаммазим машаим бинамим. Он злословит. Он плохое слово распространяет и ходит, разъединяет людей. То есть этому человеку говорит: не подчиняйся. Если есть такой человек, с этим человеком лучше рядом не находиться и ему не подчиняться, и не потакать такому человеку. Плохому человеку потакать нельзя. Или высокомерному человеку потакать нельзя. То есть ты должен либо сторониться такого человека, либо же, то есть вроде бы противоречие, да? Кто тебе вредит, с ним отношения поддерживай. Отношения поддерживать — это не значит потакать. Не потакай, то есть не притворствуй. Ты указывай на его ошибки. Если он что-то плохое сказал, не поддерживай его. Делай замечания. Вот так мы должны понимать такие вещи. Потому что любой человек, даже тот, кто делает плохое, он хочет социальной поддержки. Он хочет, чтобы его одобряли. Вот, например, какое-то, например, плохое что-то выпустили в интернете, да? Все хотят, чего хотят? Лайков хотят. Когда много критики и дизлайков, они убирают это видео. Про Москву спел один раз Тимати, да? Хорошую песню спел про Москву, хотел похвалить, наверное, Собянина хотел похвалить, Москву похвалить. Но люди увидели в этом лицемерие и начали его критиковать. Потом они эту песню убрали и начали извиняться, оправдываться. То есть, что бы ни делал человек, от души, не от души, он хочет поддержку. Когда ты злого, плохого человека начинаешь поддерживать, замечаний не делаешь ему, и еще, когда самое плохое, что мы можем сделать в этом случае, да, минимально плохое, это промолчать, это тоже поддержка. То есть, соответственно, ты потакаешь ему, и он только растет в своей злобе, в своих плохих делах. Поэтому мы таким образом, то есть, можем остановить таких плохих людей. Это методы, дорогие друзья, методы, которыми мы должны работать, чтобы каждый раз усовершенствовать свой ахляк. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي لغفر لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.